Яңа елдан һәрберебез дә яңа өмет белән көтәбез бит инде, шулай бит. Ел җиңел булмады, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Пандемия икътисадта, сәнәгать үсешендә дә үзен сиздерде. Татарстан парламентына күп кенә хәл иткеч кануннар буенча үз сүзен әйтергә туры килә. Корал әйләнеше, наркотиклар, деструктив мәгълүмат тараткан өчен җаваплылык турында федераль канун проектына үзгәреш кертүгә кагыла. Ел азагында Клишес-Крашенинников кануны кабул ителү аерым игътибарга лаек. Ул төбәкләрдә хакимиятне оештыру принциплары турында хәзер республика законнарына үзгәреш кертүне таләп итә. Этот закон потребует от нас серьезных изменений действующего законодательства республики нашей. Понимаете? Так же, как и во всех других субъектах. Даже норм Конституции некоторых. Норма Конституции по высшему должностному лицу субъекта Российской Федерации, это в пакете будет. Это не будет отдельный законопроект, там его вынесли, вычленили. Мы работаем над всеми поправками, которые повлекут или уже повлекли после принятых, подписанных президентом Российской Федерации, главой государства, вот эти изменения. Сроки пока не определены, и я сегодня не могу сказать, в июне закончим, там, в мае закончим. Җирле үзидарә реформасы турында федераль закон проекты да парламентның игътибар үзәгендә. Ул җирле үзидарәләр системасын шәһәр һәм муниципаль округлар белән алыштыруны күздә тота. Бу эш буенча Татарстанда Марат Әхмәтов рәислегендә махсус эшче төркем оештырылган. Эш группасын оештырып, төрле яктан үзебезнең спецификаны, үзебезнең менә ниндидер аермачыкларны шунда күреп, закон нигезенә кертә алсак, кертеп, үзебезчә эшләргә исәплибез. Быел Дәүләт Советына халыктан моңарчы күрелмәгән 8000-гә якын мөрәҗәгать килә. Бу Татарстанда беренче булып QR-кодлар кертелү белән бәйле. Һәрберсенә шәхсән аңлатырга туры килде, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Нам много вопросов и обращений. Почта вот так подросла, и у меня тоже. Куда вы смотрите, зачем это делаете? Я писал коротко ответ. Только заботьтесь о вашем здоровье ваших близких и так далее. Многие ведь не понимали, и сегодня у нас еще 70 с небольшим процентом, значит, привитых, а еще 300 тысяч человек не привитые, не можем убедить. Быел казна кытлыгы да моңарчы күрелмәгән саннарга җитте. Төп финанс документ 24 миллиард дефицит белән кабул ителде. Итоги года экономические еще раз говорит о том, о нашем потенциале. Многовекторная экономика у кого еще есть? Я же говорю, нефть добываем. Взяли синдицированный кредит 5,4 миллиарда долларов. Построили нефтеперерабатывающий завод. Киләсе ел Татарстан икътисады өчен дә, Татарстанлылар өчен дә уңышлы булыр дип өметләнә парламент рәисе. Киләсе 22 ел бераз уңайрак, бераз тынычрак, халыкка еркин мөмкинлек бирсен иде, аралашырга, очрашырга, эшләргә. Минем уйлавым буенча киләчәк ел безнең Татарстаныбыз өчен Алла Тәгалә кушса, менә шушындый ел булыр дип өметләнеп, киләчәк елда халык белән очрашып, аның фикерен тыңлап, аны ишетеп эшләргә исәплибез. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.